Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram qardaşlarım. Инде сезнең белән көндәлек дуаларны өйрәнүен дәвам итәбез. Һәм бүгендә инде шираттагы дуа, ул сәлам дуасы һәм Муслим хадисләр җыентыгында Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең намазын тамамлагач шундый дуаны укый торган булган. Аллаһумма анта ас-салам ва минка ас-салам, табаракта я дал җалали вал икрам. Һәм аның мәгънәсе: Аллаһым, син һәрбер бәлаләрдән саклаучысың, һәм бөтен иминлек бары тик синнән генә. И Аллаһым, син мөбарак затсың, син улуглык һәм рәхмәт иясесең. Тагын бер тапкыр әйтеп карыйк. Аллаһумма анта ас-салам ва минка ас-салам, табаракта я дал җалали вал икрам. Аллаһ Тәгалә шушы дуаны файдаланып, аны амалда кулланырга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.